Hayırlı emin kişiler dostlar, efirda Tatar estradasının en yukarı beyikligine erişe algan jırşılarını toplagan muzikal beyiklik tapşırığı. Hem ekranlar aldığında sizni men Ranin Nuriyev selamlayın. Bugün tapşırığımızın teması dostluk. Jırşılarımızın dostları neşew? Dostluk olar için nerse ol? Alдағы saatda bu sorularga cevap табылыр. Kettik. Әнвәр Нургалиев шын дусны туғры тірәк болырдай кіші деп ақи. Өзінің аның иптештері көп, достары 5-тен де артмай. Үтсәгә йыллар тезелеп софқан, йөрәк һаманда сине ярата. Хатларда йөрмәй, хәбәрең килмәй, ике арада Tiren kar yata, iki arada tiren kar yata, yürek hamanda sine yarata. İki arada tiren kar yata, yürek hamanda sine yarata. Ғаттагыша бізге яңа резидент келіп қушыла бүгін. Олар хәтті икәу. Ризат һәм Зинера Рамазановлар музыкаль бейіклікте үпкәләмә жыры белән катнашачак. Мен үз чиратымда аларга зур уңышлар телим. Карыйбыз дуслар. Зинера у меня бөтенләй кызыксындырмый, но мин сине генә яратам, Зинка. Ушисың соң сен, Зинера үпкәләмә инде. Зинера дим. Рафаэль, ну тукта инде, ну. Дөрес булмады бит инде, ә? Ничек? Ну минем... Ну Зинера мин яратам. Kay vakit Ukka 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 ukkalama Ukka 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 ukkalama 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 Ukka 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 ukkalama Ukka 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 ukkalama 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 Ukkalama
Регина Темирбулатова бүген 9-нчы урында, аның өчен дуслык якыныңның шатлыгына сөйнеп, кайгыларын уртаклашу һәм бер сүзсез бер-береңгә ышану. Хит-парадыбызда кабатлы җыр белән катнашучы Регина сезнең экраннарыгызда. Син булганда җырлый күңел кәем сагынамын. Үзең китүгә ниләр җитә икән бу дөньяда яратышы гомер итүгә. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Елмаясың мине күрү белән мин төбөк. Сине сагынган җылы кочагыңнан чыкмас идем, җибәрмәс тә идем янымнан. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Хисләребез язларның ташкыны, кышларның акылыгы, паклагы. Яты сездән аңлашып яшәрбез, саклап мәхәббәтнең сафлыгын. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Әлфинә Әсхәмова дуслыкка бик җитди карый. Аның еллар белән сыналган ышанычлы берничә дусты бар икән. Ә эстрадада җырчылар арасындагы дуслыкка ул кызыксынмый икән. Төнге урам җыры белән Әлфинә Әсхәмова бүген 8-нче. Бәхетеңне күпсенде дә урлады төнге урам, урамда калды сары көз, күңелдә кара буран. Бәхетеңне күпсенде дә урлады төнге урам, урамда калды сары көз, күңелдә кара буран. Ул кабула алмай, ул минем өчен туган, урлама син аны миннән, калдыршы төнге урам, калдыршы төнге урам. Ул якны кабула алмай, ул минем өчен туган, урлама син аны миннән, калдыршы төнге
Kaldırışı dilege uğram Siz misin mini gönüller Mehabbet bilen tulgan Aralarga yıldız düşüp Kavuştur bizine uğram Siz misin mini gönüller Mehabbet bilen tulgan Aralarga yıldız düşüp Kavuştur bizine uğram Ul yapны kabul almay Ulu minem için tuğan Urlama sinanı minnen Kaldırışı dilege uğram Kaldırışı dilege uğram Ul yapны kabul almay Ulu minem için tuğan Urlama sinanı minnen Kaldırışı dilege uğram Kaldırışı dilege uğram Бәхетіңе көпсінде де ұрлады түнге ұран Әйтілмәгән сөзләр қалды көңілдә қара боран Бәхетіңе көпсінде де ұрлады түнге ұран Әйтілмәгән сөзләр қалды көңілдә қара боран Ул ятны кабул алмай Ул минем өчен туган Урлама синаны миннән Калдырышы телеге урам Калдырышы телеге урам Ул ятны кабул алмай Ул минем өчен туган Урлама синаны миннән Калдырышы телеге урам Калдырышы телеге урам Ул ятны кабул алмай Ул минем өчен туган Урлама синаны миннән Калдырышы телеге урам Калдырышы телеге урам Ул ятны кабул алмай Ул минем өчен туган Урлама синаны миннән Калдырышы телеге урам Калдырышы телеге урам Калдырышы телеге урам Эльмира Нәгыймова дуслыкка ышана һәм чын дуслыкны бар дип саный. Шәхсән аның иң якын дусты берәү генә. Мин аңа бар серләремне, кайгы-шатлыкларымны куркмыйча сөйлим һәм һәр вакыт аннан киңәш алам дип җиткерде Эльмира Нәгыймова. Шын көңілден сүйген яралар Алмаша алтын балдақ Саф хисләрне бәхеткә илткән суқмақ Алтын балдақ саф хисләрне бәхеткә илткән суқмақ Алтын балдақлар бирештек бер генә булсын инде Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине Алтын балдақлар бирештек бер генә булсын инде Гомер юлларын үтәргә сайладым бары сине Алтын балдақ төп түгәрәк Ошыда шигедә юк Сиңа булган хисләремдә Җаныкаем шундый юк Сиңа булган хисләремдә Җаныкаем шундый юк Алтын балдақлар бирештек бер генә булсын
sayladım bari seni. Altın baldak şağılama, gözlerinden nur tama. Allah birse en bäxitli bularбыз bu dünyada. Allah birse en bäxitli bularбыз bu dünyada. Altın baldaklar birleştik birgene bulsun indi. Ömür yolların öterge sayladım bari seni. Altın baldaklar birleştik birgene bulsun indi. Ömür yolların öterge sayladım bari seni. Ömür yolların öterge sayladım bari seni. Hit paradımızın 6-cı basqışında bugün Dilere Elildinova. Jırşı üçün dostluq en kirek hem en mühim әйберләрнең берсе. Jırşı үзен бик тугры дус дип саный һәм шуңа күрә дә үз якыннарыннан да моны таләп итә икән. Якын дусларым икәү-өчәү генә, аралашкан кешеләрем шактый дип уртаклашты ул. Диләрә башкаруында синең белән рәхәт җырын бергәләп тыңлыйбыз. Yıldızlar bule gitme eli, nurun sipsin alar köklerge. Mehabetin nazlı qarашыларың alıp minsin meni köklerge. Senin bilen şunday rahat mina, qarашыңнан nazlar tөгелер. Süyünni tıyıp yaşagenige көңлем бергеле. Синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелер. Сөюеңне тыйып яшәгәнгә бер елмая күңлем бергеле. Аңларсыңмы мине җаныкаем, шатлык яшен тыя алмаса, сүзләр беткәч сөю аңлатырга. Сандугачлар булып сайраса, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелер. Сөюеңне тыйып яшәгәнгә бер елмая күңлем бергеле. Булсаң иде һәр чак янарымда, сулмасын дип синсез чәчәгем. Беләсең бит йөрәк син дип тибә. Яшәү түгел синсез яшәү, синең белән шундый рәхәт миңа, карашыңнан назлар түгелер. Сөюеңне тыйып яшәгәнгә бер
yılmaya ko'nglim bir küle. Senin bilen şunday rahat ming'a. Qarashingdan nazlar tugile. Suyuni duyib yashaganiga. Bir yılmaya ko'nglim bir küle. Suyuni duyib yashaganiga. Bir yılmaya ko'nglim bir küle. Булат Байрамов һәм Ләйсән Гимаева бүген 5-нче баскычта дуслар. Байрамовлар гаиләсе өчен дуслык бер-береңә ышануга барып тоташа. Кеше бер-берсенә ышанган очракта гына эш серләрен сөйли ала, булыша да ала дип саныйлар. Шәхсән аларның дуслары бик күп. Соң мәртәбә дип моңланучы җырчы гаилә сезнең экраннарыгызда. Рәхмәт. Тәмле булган. Кайчан син үзең ашарга пешереп, өстәлләр әзерләп, миңа романтика ясыйсың? Соң мәртәбә гашык булдым бугай, соң мәртәбә йөрәк яныр күк. Синең генә назлы мәхәббәтең җаннарыма шифа табар күк. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемдә соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемдә соң мәртәбә гүя уталды. Соңгы тапкыр гашык булуымны сине күргәч кенә аңладым. Тик соңгысы булсын инде диеп мәхәббәтем шулай сайладым. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә соң мәртәбә соң мәртәбә соң мәртәбә Күзләр күзгә карап бер-береңне сөеп яшәүләргә ни җитә. Соң мәртәбә татлы хисләр белән янсын безнең йөрәк көймичә. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды.
Muzikal Beyiklik hit paradının 4-nji ornunda Rüstem Zakirov. Dostum özündən yaxşıraq bolsun degan maqalaga tayana jirşi. Hem onun dostları şınlap da özündən yaxşıraq. Men onlarning har birisi bilan g'ururlanam. Onlarning kengashlarına quloq salam deb söyledi Rüstem efendi. Şekerlermede ağarındı dime Uyulaman gel farklılık durunda Olunda üzgen şeşekler gibi Şıyıldığın gel senin yanına Partayım elim, engel partayım elim Seni bitebizinin yürek şavasa Üttüğüm ürülerini aygırmalım Biz gelip gürle bir yaşaysın Şırların bizge şırladı Üsterdin bizini senin mazladı Taralıştık biz dirli yaklarga Bizi barımızda rahmetli sina Partayım elim, erkek partayım elim Seni bitibizinin yürek şalasa Üttüğüm ürülerini aygırmalı Biz gelip gürle bir yaşaysın Dünyada var bir engeler Saklarga girer düzgen alarına Partaymasınlar bengige alar Engeler bizini turmuşunun yemi Partayım elim, erkek partayım elim Seni bitibizinin yürek şalasa Üttüğüm ürülerini aygırmalı Biz gelip gürle bir yaşaysın Partayım elim, erkek partayım elim Seni bitibizinin yürek şavasa Üttüğüm ürülerini aygırmalı Biz gelip gürle
yaşayısın Özgeli Gürülle bir yaşayısın Qartaymalı Ənkəy Qartayma güzəli Ənkəylər Muzikal beyiklik topşuruğunun birinci işligin Rifat Zaripov açıp jibere. Jırçı fikrinçe kişinin bir gine dostu bulsa da demek ol bəxtli. Benim yaxşı tanışlarım var, dostlarım az. Lakin barısı da ışanışlı. Onlarga men yerden sorab dövlüknün türlü vakitinde müracaat ite alan Rifat. Avval malaylar ajarı bilen Rifat Zaripov bugün 3. basqışta. Rahmat. Avul sattık. Avulsa o'zimiznikin. Tuğan yakının balaşağın sağınmay durmay kişi Gökteki ay eni salgan Tükerek ipi tezli Üzemezine kel bir medik Yaklıkına dimedik Biz bit avul malaylar Bir koşan sır bilmedik Bir koşan sır bilmedik Üzemezine kel bir medik Yaklıkına dimedik Biz bit bir koşan sır bilmedi Bir koşan sır bilmedi Durun yeviş deyip durmadık Atlana gidik Yalan şakta da şıdadık Sır bilmez işin geldik Üzemezine gel bilmedik Yaklıkına dimedik Biz bit avul malaylar Bir koşan sır bilmedik Bir koşan sır bilmedik Üşütmedi salık taşlar Yazın var suları da Şılı şeyler üde iyiydi Avlı bas sularında Üzemezine kendirmedik Yaklıkına dimedik Biz bit kalkız malaylar Bir koşan sır bilmedik Bir koşan sır bilmedik Üzemezine kendirmedik Yaklıkına dimedik Biz bit avul malaylar Bir koşan sır bilmedik Bir koşan sır bilmedik Biz bit avul malaylar Bir koşan sır bilmedik Bir koşan sır bilmedik Bir koşan sır bilmedik
Музыкаль бейіклікнің икенче урнында бүгін Венера Ганиева. Білгенігізше Венера ханым бик күп илләрдә сәяхәт итеп, гастрольләр белән йөргән кеше. Шуңа күрә аның кайдагына барма дуслары бар икән. Шунысы әйбәт, дусларым үземнән дә яхшырак. Кирәк чакта ярдәм итешеп, дус тату яшибез дип уртаклашты Венера ханым. Күзләремдә минем нурлар типи, сыман нурсыз каллар кебек, җырларымда сүзләр. Әй сөйкелем синең, хисең минем өчен әле һаман. Зәңгәр томан, синең хисең, зәңгәр томан. Gitsen yüreğimden şıngılları, yokka çıksın bir şuları. Yokka çıksın bir şuları, bir şuları. Yirgem minem yaratkanım, senin hizin eli haman, zenger tıman, zenger tıman. Bir-birің үшін утқа да, суға да кіру. Зөфәр Хайретдинов дуслыкны нәкъ менә шулай бәяли. Җырчының дуслары аз, ләкин ул аларны күп булырга тиеш дип санамый. Иң мөһиме, алар ышанычлы дип өстәде Зөфәр Хайретдинов. Паралма җыры белән Зөфәр әфәнде бүген музыкаль бейеклекнең абсолют лидеры. Игътибар экраннарга.
Üzülebi indi uzaktayım Yalğızlıktan deva bulmağaş Özünü bülek düştü paralamak Ay yetimlenip kaldı almağaş Üzülebi indi uzaktayım Yalğızlıktan deva bulmağaş Üzülebi indi uzaktayım Yalğızlıktan deva bulmağaş Yalğızlıktan deva bulmağaş Bunga dostlar muzikal biyiklik hit paradын tamamlayıp. Lakin ikinci atnağa şu ук сәгатьтә TMTV kanalında min Ранин Нуриев sizne түземсезлек белән көтеп калам. Пока!